Хайырлерді, Татарстан дәүләт телевидениесі татар тіліндегі топшыруларын башлап жибәрә. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Күп функциялы үзәкләрдә ковид белән авыру яки прививка ясату турында QR кодның кагаз сертификатларын алырга мөмкин. Салкын вакытта да малларның продуктлыгын киметмиләр. Ширмешән районыннан репортаж. Казаннан 7 яшьлек Даниэль Войнич бездән ярдәм көтә. Безнең телерадио компания Русфонд белән уртак проектны дәвам итә. Республиканың күп функциялы үзәкләрендә яңа төр хезмәт күрсәтү барлыкка килде. Дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетлары булмаганнарга ковид белән авырулары яки прививка ясатулары турында QR кодның кагаз сертификатларын бастырып бирәләр. Күп функциялы үзәкләрдән алынган QR код сертификатларында медицина мәгълүматлары юк. Шулай да алар электрон варианттагы статуска ия. Әлеге сертификатларны җәмәгать транспортында да, сәүдә үзәкләрендә дә күрсәтергә мөмкин. Татарстан күп функциялы үзәкләрдә вакцинация яки ковид белән авыру турында сертификатлар бастыручы оз төбәкләрнең берсе. Мондый сервис төймәле телефоннар кулланучыларга яки дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү мөмкинлеге булмаган кешеләргә уңайлы. Янда тик паспорт булу җитә. 1 минутта документны бастырып бирәләр. Тик бер шарт мәҗбүри: медицина учреждениесе мәгълүматларны системага керткән булырга тиеш. Сейчас у сотрудников МФЦ есть доступ к специальному сервису. Күп функциялы үзәкләр хезмәткәрләренең сервиска керү мөмкинлеге бар. Гади гражданнар өчен ул әлбәттә ачык түгел. Шул ук вакытта күп функциялы үзәккә элеккечә дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетта теркәлүне сорап мөрәҗәгать итәргә дә мөмкин. Шәхси кабинет гражданның үзе катнашында гына ачыла. Ә менә бастырылган сертификатны порталда теркәлмичә генә кулдан язылган ышаныч кәгазе белән өлкән яшьтәге кешеләр өчен дә алырга мөмкин. По доверенности письмен, не нотариально заверенный сертификат тоже можно сейчас получить. Шунысы да уңайлы. Нотариуста расланмаган ышаныч кәгазе белән дә әзер сертификатны алырга була. Хәзерге вакытта күп функциялы үзәкләрнең барлык офислары ял көннәрсез эшли. Якшәмбе көннәрендә белгечләр кәгаз сертификатлар бирү белән генә шөгыльләнә. Ләлә Зайнуллина, Илмира Исмәгыйлова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Дәүләт Думасы Олимпия, Паралимпия һәм Сурдолимпия чемпионнарын әзерләгән тренерларга пенсиягә ой сайын өстәмә түләү турында закон проектын кабул итте. Инициативаны Федерация Советының беренче вице-спикеры Андрей Турчак белән Дәүләт Думасы вице-спикеры Сергей Неверов җитәкчелегендәге депутатлар, сенаторлар төркеме эшләде. Әлегә мондый ойлык матди тәэминатны спортчылар үзләре ала, ә чемпионнар тренерлары моннан файдаланмый. Документ тренерларның хезмәтен гадел бәяләүне күздә тота. Закон проекты авторларының берсе, 7-нче чакырылыш Дәүләт Думасы депутаты Ольга Павлова фикеренчә, бу Токиода Олимпиадада катнашучыларга һәм Пекинга җыенучыларга саллы ярдәм булырга тиеш. Закон тренерларны эшкә ныграк җәлеп итү мөмкинлеген арттыра. Инициатива күп кенә танылган Россия тренерлары тарафыннан да хупланган. Балаларын 8 яшькә җиткәнче тәрбияләгән күп балалы аналар тиешле вакыттан 3-10 елга иртәрәк пенсиягә чыга ала. 3 бала тудырган хатын-кызларга 57 яшьтә пенсиягә чыгу хокукы бирелә. 4 бала тудырган хатын-кызлар 56 яшьтә лаеклы ялга чыга ала. 5 һәм аннан да күбрәк бала тапкан хатын-кызлар пенсиягә 50 яшьтә чыга диелә Пенсия фонды сайтында. 1 яки 2 бала тапкан хатын-кызлар өчен пенсия яшен киметү каралмаган. Алар пенсиягә 60 яшьтә чыгарга тиеш. Санап үтелгән барлык категорияләр өчен пенсия билгеләү өчен мәҗбүри шарт ата-ана хокукыннан мәхрүм итү факты булмау яки уллыкка алуны гамәлдән чыгару. Тиешле күләмдә иминият стажы һәм шәхси пенсия коэффициенты зурлыгыннан башка ташламаларга дәгъва итү мөмкин түгел.
Татарстан дәүләт телерадио компаниясе Русфонд Хайрия фонды белән уртак проектны дәвам итә. Без сезнең ярдәм белән авыру балаларны дәвалыйбыз. Бүген Казаннан 7 яшьлек Даниэль Войничның авыру тарихы. Малайда беренче типтагы шикәр диабеты авыруы. Канындагы шикәрне контрольдә тотып, тиешле нормага китерү өчен кыйммәтле кан мониторингы системасы кирәк. Гаиләнең аны сатып алырга акчасы юк. Люблю заниматься спортом и боксом. Даниэлга 7 яшь кенә әле. Рәсем ясау һәм тарих белән мавыга, маҗаралы китаплар укып сөйләргә ярата. Тагын спорт белән дә шөгыльләнергә тырыша. Канындагы шикәр дәрәҗәсен һәр вакыт үлчәп торырга туры килә. Бу процесс малай өчен шактый авыр. 2 яшь ярым чагында аңа беренче типтагы шикәр диабеты диагнозын куйганнар. Заболел сын 26 февраля 17. Улым 2017 елның февралендә авырып китте. Аңа республика балалар хастаханәсендә шикәр диабеты диагнозын куйдылар. Бу нәселдән килә. Мин үзем дә күп еллар шикәр авыруыннан интегәм. Глюкометр белән кандагы шикәр микъдарын көнгә 7 кат үлчиләр. Баланың бармакларында җәрәхәтләр төзәлеп бетәргә дә өлгерми. Глюкозаны күзәтү системасы хәлне җиңеләйтә ала. Сахарный диабет у Даниэля протекает с частыми приступами гипогликемии, то есть резкое снижение сахара, который ребенок просто не ощущает. Даниэлда шикәр диабеты иянәк формасында уза, канында шикәр кинәт кими, бала моны үзе сизми, ә шикәрнең нормасын контрольдә тоту өчен аны даими күзәтеп тикшереп торырга кирәк. Бу диабет авыруын кискенләштермәскә мөмкинлек бирә. Даниэль канындагы шикәр микъдарын мөстәкыйль һәм авыртусыз үзе контрольдә тота ала. Бу аппаратның 1 еллык куллану бәясе 163 мең сумга якын. Малайга без бергәләп ярдәм итә алабыз. 55-42 номерына дети сүзен язып, СМС хәбәр генә җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Ания Гыйбадуллина, Ангелина Морозова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Шыгарылышыбызны Тукай районыннан килеп ирешкән күңелсез хәбәр белән дәвам итәбез. Түбән Суыксу авыл җирлегендә котыру авыруы ачыклануга бәйле рәвештә карантин кертелде. Указга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Эпизоотик чыгана һәм имин булмаган пункт территорияләрендә хайваннарда котыру авыруы буенча хәлнең имин булмавына бәйле рәвештә шикләү чараларын, ягъни карантин кертелә диелә әлеге документта. Авыл хуҗалыгында 2021 ел тулайым уңышсыз булса да, өметсезлеккә бирелеп, кул кушырып утырырга ярамый. Ширмешән районының кичерәк кенә Әккәрәй хуҗалыгында киләсе елга зур бурычлар куелган. Терлекләрнең баш санын арттырырга ниятлиләр. Кышлату башлангач, савымны да киметмәгәннәр. Әккәрәй хуҗалыгында яңарыш моннан 5 ел элек башланган иде. Бергенлеккә чыгып, апай җирләрен алганнан соң, тоналар сатып алганнар, техника кайтарганнар, эш урыннары барлыкка килгән. 2017 елның гыйнварында ук тоналар сәт бирә башлаган. Агрофирма җитәкчесе Виктор Сутягин корылыклы җәйне искә алып, төлекчелек белән шөгыльләнсәң, һич шиксез азык запасын мул итеп булдырырга кирәк дип саный. Без переходных кормов не живем. В 2020 году заготовили более 2000 тонн. Азык запасын ел сайын күпләп әзерлибез. Быел 2000 тоннадан артык силос һәм синаж тупланды. Быел синажга 1 еллык һәм күп еллык үләннәр салынды. Хәзер фермаларда 360 баштан артык мөгезле эре төрлек исәпләнә. Шуларның гиздә 60-ы савым сыерлары. Бер сыердан көнгә уртача 20 литрга кадәр сөт савыла. Ит җитештерү дә үсеш алган. Безнең битендә 5840 пашын җиребез бар. Эшенең 1130 гектар азимой бодай чәчкән, 600 гектары рош азимой чәчкән. Моноголиткалар инде безнең 300 гектар, быел тагы планда 80 гектар люцерна чәчергә. И калган җирләребез инде безнең полный сукалаган, быел БДНнар белән эшләмәдек, только Касим Сутлар и Биллер сукалазы, Линкин сукалаган тоже бигәйбәт. Хуҗалык авыл тормышында да сизелерлек роль уйный. Клуб, кибетләр, фельдшер-акушерлык, ветеринария пунктлары бар. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләр һәм өлкәннәр ковидтан прививка ясаткан. Хуҗалыкта кырышлар тәмамланган. Механизаторлар техниканы ремонтлауга керешкән. Язгы кырышларына барлык техниканы һәм агрегатларны тиешенчә килеп куярга җыеналар. Ел йомаклары буенча алдыңларны барлыйлар. Киләчәккә тагын да зуррак бурычларны үтәргә исәпләре. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы.
Татарстан дәүләт архивы Сталбище бистәсендәге яңа бинага күчә. Махсус төзелгән бина архив материалларын саклауга яраклаштырылган. Архив яңа бинага күчкәннән соң гражданнардан мөрәҗәгатьләр кабул итү элеккечә Казанда 8 март урамындагы бинада кала. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта хәбәр иттеләр. Барлык запросларда автомат рәвештә бердәм архив мәгълүмат системасына тапшырыла. Шулай ук барлык теләүчеләр социаль хокукый характердагы сорауларны Татарстан дәүләт хезмәтләре порталы һәм күп функцияле үзәкләр аша да җибәрә ала. Уку заллары 8 март һәм декабристлар урамнарында урнашкан биналарда эшли. Хәзер архивта 5 миллион 849 мең берәмлек документ исәпләнә. Бер айдан артык вакыт эчендә материаллар тутырылган 300 меңнән артык тартманы күчереп бетерергә кирәк. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез, ул дагы минутларда. Халыклар дуслыгын чагылдырган экспозиция Татарстан дәүләт сынлы сәнгать музеенда төрек рәссамы Әхмәт Ишилнең күргәзмәсе ачылды. Идел елгасында су сайыгының табигатькә йогынтысын инди «Чиста су» программасы ничек үтәлә? Яшәешебез өчен актуаль экологик сорауларга белгеч җавабы. Татарстан Республикасы дәүләт сынлы сәнгать музееның заманча сәнгать галереясендә танылган төрек рәссамы Әхмәт Ишилнең «Тавышлар һәм эзләр» дигән күргәзмәсе ачылды. Экспозиция Россиядә беренче тапкыр тәкъдим ителә. Әхмәт Ишилнең үзенчәлекле эшләре белән Ләлә Зәйнуллина танышып кайтты. Malzemeyi de bize 30 yıldır tanıdığım. Юкка гына дөньяны матурлык кыткара дип әйтмибез. Күренекле төрек рәссамы Әхмәт Ишил пумала буяулар ярдәмендә җипләр һәм баулар бәйләнеше аркылы матурлык тудыра. Ул рәсем сәнгате буенча белемнәрен күренекле төрек рәссамнарының остаханәләрендә ала. Нури Абаш һәм Илхан Чивик Әхмәтне рәсем сәнгате белән кызыксынуга этәрә. 1972 елда кичергән авыруыннан соң ул йөрү сәләтен югалта һәм сәнгать белән ныклап шөгыльләнә башлый. Baki Ormancı'nın sergisi. Татарстанда һәм Россиядә минем таныш рәссамнарым күп. Очрашу алдыннан мин Бакый Урманчы иҗаты белән таныштым, музейын карадым. Аның Габдулла Тукай иҗатына багышланган картиналарын күрдем. Шулай ук опера һәм балет театрында тамашада булдым. Алар мине яңа иҗатка канатландырды. Күргәзмәне Төркиянең Казандагы консулы оештырырга ярдәм иткән. Казан мәдәниятле һәм сәнгатьле шәһәр. Шунлыктан үзебезнең сәнгать өлкәсендәге байлыгыбыз белән сезне дә таныштырырга булдык. Әхмәт Ишилнең күргәзмәсен 3 ел элек оештырырга уйлаган идек. Пандемия сәбәпле кичектерелеп килде. Күргәзмә ачылу тантанасында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин исеменнән авторга рәхмәт сүзләрен Дәүләт Советы депутаты Римма Ратникова җиткерде. Символикында бик көчле менә шул җипләр, без аларны күрәбезме, күрмибезме, алар шулай уралып, безне бер-беребезне аермыйча бәйләп торсын иде. Һәм Татарстан белән Төркия арасында чынлап та безнең багланышларыбыз бик тигез. Һәм мәдәният өлкәсендә дә, башка өлкәләрдә дә, экономика, социаль өлкәләрдә алар тагын да ныгысын. Һәм менә шундый чаралар çok güzel дип әйтәләр Төрек халкы. Çok güzel чаралар безнең дуслыгыбызны тагын да ныгытсын. Күргәзмә уникаль, кызыклы, биредәге картиналар бердәм әсәр буларак укыла. Әхмәт Ишил иҗатында дөньяда барган вакыйгалар турында борчылу, шул ук вакытта имин, бәхетле тормышка өмет тә бар. Пәйгамбәрбез әйткән бит, Аллаһ Тәгалә матур һәм матурлыкны ярата дип. Менә шушындагы булган рәсемләргә карап, күз салып, сокланабыз да, әйемендә Аллаһның шушы матур булганын да күрәбез. Бигрәк тә хәзерге заманада, хәзерге вазгыятьтә безгә матурлыкка омтылырга кирәк. Казандагы күргәзмәдә рәссамның соңгы 4 ел дәвамында иҗат иткән 34 картинасы урын алган. Эшләр Татарстан башкаласы өчен махсус сайлап алынган. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән бау манерасы белән эшләнгән натюрморт игътибарны әллә кайдан үзенә җәлеп итә. Аның тормышны күрүе, галәмне күз алдына китерүе бик үзенчәлекле. Аның үз сүзләре белән әгәр дә әйтсәк, мин урында да һәм вакытта да яшәмим. Минем өчен шикләр юк. Мин галәмне һәм тормышны бөтенләй шиксез күрәм дип әйтә ул. Һәм аның әсәрләре дә шуны күрсәтә. Күргәзмә 2022 елның 16 гыйнварына кадәр эшли.
Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дини тема белә дәвам итәбез. Иманлы күңелнең 3 сыйфаты бар. Ул рәнҗетми, рәнҗеми, игелекле гамәлләрен Аллаһ ризалыгы өчен эшли. Иманлы күңелгә ия булу һәр кемнең үз кулында. Гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллин вәгазы әлеге юлда ярдәмче булыр. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمت الجماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب سبحانه وتعالى sizga yaqinlaringizga isen sağlık, bəxət, bərəkət bilsin. Bu hazırki dövrlərdə xalqımız Yışqına sıralı biri Hazret nişik tanışlık tabik. Çünkü kurşum ağırdı, tuğanım bu dünyadan gitti, şiir yeri nişlerge nişik yürek tanışlık tapsan deyip, şunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en birinciden bizni irete. İrten uyanğaş, 100 tapqır La ilahe illallah, vahdahu la şerike leh, lehul mulk, ve lehul hamd, ve huve ala kulli şeyin qadir degan duanı oqığız. Hem sizge bir şiirde, bir nersede yapışmazdı. Hem Allah'ın rahmeti bilen cemaat şu dualarını yatlağız. Elbette başka hadis-i şeriflerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem irete, eğer de kim iden çıkkanda ayet-el kürsilerin okup çıksa, ol ige qaytqancha Allah Teala tan ayrım bir ferişteni jiberip hem ol bütün naşarlıktan saklar. Şirden de, qaygı hasretten de, kustiyuden de bütün nerseden saklayacak. Şuna göre cemaat mene şu dualarını qalab hem şunda o cemaat her nerse Rabbimiz Allah'dan biz her vakit kullarımızı ko'tarib ya Rabbim şiirlerden, qaygı hasretlerden bizni sakla deb. Elbette cemaat bar in ulug' ibadat qaysisini Allah Teala bizga farz etgan, qaysisini kunina biz 5 tapqir o'qirga tiyishmiz. Hem şunda hadisda Rasulullah sallallohu alayhi vasallam nersa şu bir namazdan alıp ikinci namazga qatla Allah Teala bütün xata günahlarını, bütün janda bo'lgan avratlarını bütünüsini bitirib canımızga tanışlık bire. Şuna göre mene şu namazların eğer de kim ele öğrenmegen, oqi bilmey iken meşitlerge barıp öğrenegez, oqığız. Hem kunina 5 tapqir oqısağız. Şu bir ay bir de inşallah yapışmaz. Lakin şunda ok, şu dünyadan ketken, vafat bulgan bizning tuğanlarımızını, yakınlarımızını duadan taşlamayık. Çünkü şu yana şirden bulsun mu, başka şirlerden, başka sebep arkasında bulsun mu ol, Allah bizden dua kıta, Allah duanı ümit ite. Şu 2-3 söz ya Rabbim, vafat bulgan kurşuma cennet bir deyip, şu 2-3 söz şuluk mizgilde barıp jite, hem anın canı ana size hem anın cennette bulgan dereceleri ise şu dua bilen, namaz bilen, izgilik bilen biz can tanışlığın taba alabız. Her nerse Allah'dan şiirde, davada anın hocası Allah. Şuna göre Allah bilmese bir nerse bulmaz, Allah bilse bir nerse saklamaz. Идел бит ул, киң бит ул. Үзенең кабатланмас яме хозурлыгы белән халык җырларына кирип калган елга Койбышев су саклагычында суны җибәрү сәбәпле ел сайын күзен сайыгып кала. Су сайыгының биоресурсларга, балыклар үрчүенә начар йогынтысы юкмы? Татарстан радиосының иртәнге турыдан тур эфиры шушы, шулай ук республикада чиста су программасын гамәлгә ашыру, чүплекләрне бетерү, әйләнә-тирә мөхиткә, елга күлләргә пычрак сулар агызу кебек актуаль проблемаларга багышланды. Табигатьтән файдалану федераль күзәтчелеге хезмәтенең Идел Шулман төбәк-ара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров табигатьне саклауда радио тыңлаучыларның борчыган сорауларга җаваплар бирде, хәл ителергә тиешле проблемаларны контрольгә алды. Фаяз Фәнилевич, хәерле иртә. Татарстанда су чистарту корылмаларының торышын ничек бәялисез? Чистарту корылмаларын реконструкциялау һәм яңаларын төзү буенча инде республикада зур эш башкарыла. Монда бәйләүгә килгәндә төрле чираклар бар. Чистарту корылмаларын инде тиешле дәрәҗәдә чистартылмыйча суларны ташлауы да инде тиешенчә дәрәҗә чистартыла торганнары да бар. Инде тиешле дәрәҗәдә чистартмыйча сулыкларыбызны пычратусы чистарту корылмаларына безнең инде административ җаваплылыкка шулай ук тартабыз. Һәм инде әйләнә-тирә мөхиткә китергән зыянны түләргә дә туры килә аларга. Һәм инде менә киләчәктә дә әйтеп үтәм инде бу чистарту корылмаларын эксплуатациялаучы организациялар өчен әгәр шундый очраклар була икән, монда инде катгый рәвештә административ җаваплылыкка тартылачаклар бу предприятиелар инде.
Идел елгасын сауықтыру федераль программасы ничек үтәле? Бу юнәлештә инде шуны әйтеп үтәргә кирәк, бу федераль уровеньда кабул ителгән решение, менә бу суларның инде тиешле дәрәҗәгә караган, тиешле микъдарга караганда күбрәк ташланып килүе, монда инде Астрахань өлкәсе белән бәйле бу, чөнки бу ул өлкәдә бүгенге көндә су җитмәүчелек күзәтелә, шуңа күрә менә бу эш шушлай федераль үзәктән кабул ителгән решение инде. Инде биоресурсларга килгәндә, бу даими рәвештә ел дәвамында безнең фән өлкәсендәге кешеләр белән дә инде безнең биоресурслар буенча комитет бар, алар тарафыннан тикшерелеп торыла, бу юнәлештә эш алып барыла инде. Иделдән тыш, республиканың башка сулыкларын саклау, законсыз чүплекләрне бетерү юнәлешендә нәрсәләр эшләргә кирәк дип саныйсыз? Монда инде мин икегә бүлер идем. Беренчелектән чистарту эшләре инде безнең өмәләр бу юнәлештә бик күп алып барыла, безнең гражданнарыбыз да актив рәвештә катнашалар, муниципаль районнар, предприятиелар ел дәвамында өмәләр күп үткәрелә, монда су саклау зоналары да, елгалар да һәм инде урман басу кырларда инде зур масштаблы рәвештә оештырыла, аларны җыштыру буенча. Инде яз чорында инде бу санитарик айлык бик зур чара, монда бөтен экология өлкәсендәге ведомстволар катнаша, бу экология министрлыгы тарафыннан оештырыла инде. Менә бу шүпләрне булдырмау өстендә эшләү, бу инде иң беренче, иң мөһим мәсьәләдер дип уйлыйм. Бу юнәлештә инде безнең Роспотребнадзор идарәсе, менә без инде эш башкарабыз. Монда инде ел дәвамында башкарган эшләр нәтиҗәсендә барлыкка килгән калдыклары, сәнәгать калдыклары, төзелеш калдыклары буенча безгә предприятиелар ел дәвамында барлыкка килгән калдыклары буенча отчетлар бирәләр. Менә моны даими рәвештә тикшерүне оештырып, аларның һәрберсе отчетын беріп, безгә инде күрсәтергә тиеш, аларның калдыклары кая киткән. Бүген көндә предприятиелар менә тикшерү нәтиҗәсендә шунысы ачыкланып килә. Безнең бөтен предприятиеларыбыз да үзләренең калдыкларын кая киткәнен күрсәтмиләр. Ягъни ул полигонга да бирелмәгән, эшкәртү заводларына да бирелмәгән. Бүген инде безнең калдыкларны эшкәртү производстволары да бар республикада. Ягъни шүплекләр, менә шүпләр бу предприятиелар безнең елгаларда, су буйларында барлыгы киләләр. Ягъни менә бу юнәлештә шүпләрне булдырмау өчен иң элек аларны тиешле җиргә, полигоннарыбызга алып барып җиткәргә тиешләр предприятиелар иң элек. Табигатьне саклауда эшне нәтиҗәле оештырган предприятие оешмаларга да тукталсагыз иде. Иң зур масштаблы эшләүче предприятиелар итеп мин әлбәттә Татнефть җәмгыятен әйтер идем. Бу инде Танека заводы бүгенге көндә бөтен таләпләрен туры китереп, мисал өчен төзелеш объектлары башкаралар икән, алар инде тиешле дәрәҗәдә шүпләрен чыгарып, калдыкларын чыгарып эшләләр. Бүгенге көндә инде Татнефть җәмгыяте тагы да тирәнрәк эш алып бара дип әйтер идем, чөнки алар инде менә шушы барлыкка килә торган покрышкаларны, агач калдыкларын эшкәртү буенча инде производстволар җибәрү өстендә дә уйлап киләләр. Ягъни тагы да тирәнрәк бу мәсьәләне өйрәнәләр. Монда инде менә ачык мисалы шушы предприятиелар. Татарстанда чиста су программасы ничек үтәле? Чиста су программасы инде бу юнәлештә безнең төзелеш министрлыгы эш алып бара. Монда инде бу программа буенча ел дәвамында чистарту кормаларда реконструкциялар, су кертү буенча безнең менә трассаларда буенча да реконструкция эшләре алып барыла. Инде менә мөрәҗәгатьләр буенча инде безнең эчә торган суларыбыз чистамы дип сораулар күп килә инде. Бу юнәлештә безнең Роспотребнадзор, Татарстан буенча Роспотребнадзорның идарәсе даими рәвештә контроль дә тота бу суларны, инде эчә торган суларны анализлап тора. Инде андый закон бозу очраклары булганда административ җаваплылыкка тартып, ситуацияны үзгәртү өстендә эшләр. Федераль күзәтчелекнең киләчәктәге төп проектлары нинди? Киләсе ел инде безнең республика буенча ул цифрлаштыру елы дип игълан ителде. Шуңа күрә инде бездә бу чарадан калышмаска тырышып, экология өлкәсендә дә цифровизацияны үткәрү өстендә эшләячәк. Без төп максат булып, әлбәттә безнең менә шундый закон бозу очракларын булдырмау максаты тора инде. Инде яңа объектлар барлыкка килә икән, реконструкциялар үткәрелә икән, төзелеш объектлары барлыкка килә икән, безнең идарәнең
Төп максаты менә шу объектларның проект документацияларын экспертиза үткәреп, аларның тиешле дәрәҗәдә эшләнүен, әйләнә-тирә мөхит таләпләрен, законнарын таләпләрен үтәлүе һәм инде бу проектлар тормышка гамәлгә ашырылгач, аларның инде әйләнә-тирә мөхиткә зыян китермичә эшләүен контрольдә тоту безнең төп максат булып тора. Фаяз Фәнилевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Без яңалыклар чыгарылышының иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Сау, сәламәт булыгыз. Только в ноябре прием хирурга-флеболога за 1000 рублей.